Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Бик мөһим спорт дип уйлыйм. Автомобиль урынына Сәпит бүген 500ләп әлмәтле эшкә велосипедта килде. Алар тарих сагында Азнакай төбәкне өйрәнү музее 30-нчы язын каршылый. Пионерлар тарихы, Ватан тарихы, Бүтән Союз балалар оешмасы барлыкка килгәнгә 100 ел тулу уңаеннан бәйрәм чаралары дәвам итә. Бүген калабыз Бүтән Россия эшкә велосипедта акциясына кушылды. Баксан калабызда күбрәк велосипед яки самокат кебек экологик транспорт сайлаучылар бихисап. Алар белән без дә аралашып кайттык. С праздником вас! Держите. Акция иртәнге 7-дән башланды. Велосипедта Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугманов, район башкарма комитеты җитәкчелеге, гади әлмәтлеләр, чарада катнашучыларның күплеге калабызда моның өчен уңайлыклар булдырудан гыйбарәт. Татнефть компаниясе ярдәме белән салынган велосипед юллары шелтәре белән Россиядә мактанырлык шәһәрләр юк диярлек. Несмотря на погоду... Бүген һава торышына карамастан күпләр велосипедта шәһәр буенча бардым. Әлем тоткан коллективлар да очраттым, мәктәп укучылары да күпләп. Димәк, чын тарих һәм әлбәттә кабатлаячакбыз. История, и будем ее повторять обязательно. Беренче коймак төйрле була дисәләр дә, тәҗрибә уңышлы килеп чыккан. Район башлыгы сүзләренчә, мондый акциялар әлмәтлеләр белән сөйләшеп кабат уздырылачак. Бик зур рәхмәт безнең администраторларга, шундый яхшы матур шәһәргә, чтобы шулай ук продолжалось, шундый акциялар булсын и в дальнейшем. Медицинада эшлим. Мондый чараларны ешрак үткәрсәгез, яхшы булыр иде. Барыгызга да уңышлар, сәламәт яшәү рәвеше кирәк. Велосипедта йөрү беренчедән кеше организмындагы бөтен мускулларны ныгыта. Моннан тыш ул иң экологик транспорт түре булып санала. Димәк, аңа бензин да кирәкми һәм үзе хәрәкәт иткән вакытта үзеннән соң сөрем газы да калдырмый. Шуның өчен велосипедта эшкә акциясының төп максаты әлеге транспорт түренең кешегә булган файдасын ассызыклау. Ел сайын узышы акция быел яңа форматта үтте. Акциядә катнашучылар велосипедта эшкә бара һәм махсус бүләкләр ала. Пакет эчендә алма яки банан, энергетик эчемлек, акциядә катнашкан өчен рәхмәт язуы. Партнерлар белән оештыручылар әзерләгән күчтәнәчләрне шәһәр буенча урнашкан 7 ноктада 500ләп бүләк тараттылар. Мондый спорт түрі бик файдалы, сәламәтлек өчен, үзебезнең сәламәтлегебезне саклап калырга, үзебезне тонуста тотарга бик мөһим спорт дип уйлыйм. Шуңа күрә бөтенесен дә чакырам, шушы машиналарны калдырып, велосипедка утырып, эшләргә барырга һәммәбезгә дә. Район башлыгы Тимур Нугманов шәһәр халкын борчыган мәсьәләләрне берләштереп, инде традициягә әверелгән туры эфир вакытында сорауга җавап бирә. Соңгы эфирында бакчаларда җылылык һәм калабызны төзекләндерү темасы күтәрелде. Туры эфир вакытында кузгатылган төп тема ул бакчаларда җылылык. Һава шартларының тотрыклы җылы булмавы сәбәпле балалар бакчаларында җылылык кабат җибәрелде. Аларда индивидуаль җылылык пунктлары һәм светсервис предприятие хезмәт күрсәтә торган кечкенә котельнялар урнаштырылган. Ашыгыч рәвештә газга лимитлар алдык, вакытын хәл иттек. Әлмәт җылылык шелтәрләре караган балалар бакчаларында альтернатив җылылык чыганаклары мәсьәләсен хәл итәбез, диде район башлыгы үзенең туры эфирында. Шәһәрдә барлыгы 88 балалар бакчасы бар, хәзерге вакытта 54-ндә җылы бирелгән. Есть, конечно, вопрос по отоплению 34 садов пока, которые находятся именно в городе. Калган 34 бакча буенча сорау ачык кала, чөнки аларда җылылык җибәрүгә техник мөмкинлек юк. Шул сәбәпле альтернатив җылылык чыганаклары мәсьәләсе карала. Огромные котельные, они уже остановлены, и возобновить их работу сейчас в принципе невозможно. Район башлыгы әлмәтлеләрне төзекләндерү өчен тавыш бирергә чакырды. Моның өчен нибары 2 атна вакыт калып бара. Шәһәр һәм район халкы 6 объект арасыннан күңеленнән хуш килгәнен үзе сойлап алачак. Бу 11 һәм 15 мәктәп янындагы сквер, шәһәр күле пляжының икенче чираты, геофизик урамындагы Алман паркы, Пугачев урамындагы бульвар яки Герцен урамын трансформацияләү. Цифрлаштыру елы уңайыннан район башлыгы әлмәтлеләр өчен кызык булган яңа сервислар, техник иҗат, автоматлаштырылган системалар һәм digital art күргәзмәсе хакында да сөйләде. Ул бүген инженер лицей базасында узды. Фестивальдә катнашу өчен 300-дән артык укучы гариза биргән иде. Район башлыгы кунак итеп республика матди ярдәм үзәге бүлеге мөдире Луиза Бадамшина чыгыш ясады. Ул 3-7 яшьлек балаларга булган төләүләр, шулай ук башка мөһим социаль ярдәм хакында сөйләде.
Иртәгә 21 май көне Болгар музей тыйлыгы территориясендә изге Болгар җыены чарасы узачак. Ул Идел буе Булгарында ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы уңаеннан оештырыла. Чара кысаларында Болгар музей тыйлыгы территориясендәге борынгы мәчет янында ислам темасына лекциялар, намаз дәресләре һәм яулык бәйләү буенча мастер-класслар узачак. Татар дин әһелләренең милли тормыш һәм дин бөтен Россия форумы, көрәш буенча дөнья кубогы һәм фотокүргәзмә оештыруда күздә тотыла. Чарада әлмәтләр дә катнашачак. Борынгы бабаларыбыз тарафыннан ислам кабул ителгәч тә еллар үзе белән дин мөселман кешенең рухи теләге генә түгел, ә аның яшәү рәвешенә әверелә. Җәмгыятьтә яшәүнең барлык кагыйдәләре дә Коръәндә бар. Шунлыктан мәчетләрнең тоткан роле дә намаз, вәгазь уку белән генә шикләнеп калмый. Аллаһ йорты булып саналган мәчетләрнең функцияләре бүген дә бихисап. Шул заманнардан бирле бүген дә аларны төзү, тәрбияләп тору халык җилкәсендә. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәллям Мәккәдән Мәдинәгә күченгәндә иң беренче эш итеп мәчеткә нигез ташы сала. Моның белән ул мәчетне һәр иман иясе өчен иң кирәк, иң әһәмиятле урын буларак игълан итә. Әлмәт районында 40-ка якын мәчет бар. Шуларның 12-се шәһәрдә. Алар барысы да мәхәллә кешеләре ярдәме һәм иганәчеләр хисабына төзелгән. Мәчетләр төзү рөхсәт бирелгәннән соң хәзер шактый вакыт узды, ләкин шуңа карамастан бу инде Әлмәт районында түгел, бәлки безнең Татарстан күләмендә бүгенге көндә 1800-дән 1900-га якын мәчет бүгенге көндә төзелде. Һәм инде әлбәттә бу эшләрне күбрәк шушы безнең иганәчеләр, безнең бизнесменнар дип әйтик, аларның ярдәме белән бүгенге көндә күтәрелде. Калабыз көннән-көн үсә, матурая, шулай булгач Әлмәттә мәчет төзелеше дә дәвам итә. Алары да мөселман кардәшләребез садакалары ярдәмендә бара. Бүген шәһәрдә тагын 4 мәчет төзелеп сафка басу юлында. Бу агропоселокта, Яшьлек, Дуслык бистәсендә һәм Тукай проспектында. Тәскирә мәчете бит инде ул бер бина иде, ләкин аның янәшәсендә менә хәзер матур гына тагын бер мәчет үсеп килә. Анда бер мәчетебез була, аннарсы менә проспект Тукай, шушы Тукай урамында, анда бик матур мәчет, инде ул аерым шундый матур мәчет булып килә. Безнең Дуслык бистәсендә әле төзелеп бетмәгән, анда төзелеш бара. Агропоселокта мәсәлән Нурлы мәчете бар, анда төзелеп килә. Менә шушы 4-5 мәчет безнең бүгенге көндә алар инде биналары куелган, түбәләре ябылган, әлхәмдүлилләh. Кайбер мәчетләрнең шул эшке эшләре бар. Теге Тәскирә мәчетеннән каларак ансалы түбәсе әлбәттә ябылмаган, калганнары инде әлхәмдүлилләh менә күбрәк өлешләре эшләнгән. Теләге булган һәр әлмәтле мәчетләр төзелешенә үз өлешләрен кертә ала. Аның өчен һәр төзелүче мәчет территориясендә күрсәтелгән банк реквизитлары буенча акча күчерергә мөмкин, яисә Әлмәт мөхтәсибәтенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әгәр дә кешедә исламга карата мәхәббәт булмаса, кеше мәчеткә ярдәм итә алмый. Шуңа күрә Аллаһ субханаһу ва тааля кемдә кем иман китерде Аллаһ Тәгаләгә ва кыямәт көненә, алар үзләрен эшләрен кертеп, мәчетне җанландырып җибәрәләр. Алар мәчеткә нинди дә булса бер җан бирәләр дип әйтә. Рәдифә Нугманова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда халыкара музейлар көн билгеләп үттеләр. Быел туган якны өйрәнү музее бер юлы 2 бәйрәм, халыкара музейлар көне һәм үз юбилеен 30 еллыгын билгеләп үтә. Кунаклар өчен музейлар көне һәм төне дигән матур программалар әзерләделәр. Анда балалар һәм уллар өчен конкурслар, квестлар һәм төрле кызык мастер-класслар кертелгән иде. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Музейлар көне һәм төне акциясы ел сайын үткәрелә. Туган якны өйрәнү музеенда кунакларны 8 ел рәттән кызыклы һәм гадәти булмаган программалар белән шаккаттыралар. Бүгенге көндә биредә 9 кеше эшли, ә районда барлыгы 60-тан артык музей бар. Аларның 58-е сертификатка ия. Алар арасында 33 клуб китапханәсе музее, 26 мәктәп музее, мәгариф музее, табигать тарихы музее бар. Актүбәдә Актүбә сувениры, халык һөнәрчелеге музее һәм башкалар. У нас уже ранее 12 мая состоялся районный семинар «Цифровая Моннан алда трансформация». 12 май көнне шәһәрнең беренче мәктәп базасында музейларны цифрлы трансформациялау темасына район семинары булып узган иде. Анда районыбызның барлык музей хезмәткәрләре, шулай ук мәктәп директорлары катнашты. Әлеге семинарда музей хезмәтенә кагылышлы иң мөһим мәсьәләләр каралды. И обсуждались самые актуальные вопросы музейной деятельности. Музейлар көне танылган рәссам Яков Лукьяненко күргәзмәсен ачу белән башланып китте. Ул үзенең уникаль хезмәтләрен тәкъдим итә. Рәссам әлеге күргәзмәсен кешенең космоска беренче күтәрелүенә 60 ел тулуга багышлый. Биредә тема зур, бәйләнешләр күп, караучыга җиңел аңлашыла. Экспозициядә 40-тан артык эш бар.
осваивал эту тему, потому что она всегда привлекает. Бу тема мине бик мавыктыра. Иң канатландырганы безнең космонавтыбыз Рыжиковның галәмгә чуы һәм космонавтиканың 60 еллыгы булгандыр. Кем дә булса моны билгеләргә тиеш иде бит инде. Мин менә шул җаваплылыкны үз өстемә Поэтому алдым. я взял на себя эту функцию. Барлык картиналарда рәссамның фантазиясе чагыла. Космос серләренә кагылып, галәмне аның күзләре белән карау мөмкинлеге июнь уртасына кадәр мөмкин булачак. Музей көне һәм төне акциясе мавыктыргыч программа белән дәвам итте. Өлкәннәр һәм балалар квестлар үттеләр, җырлап, биеп, күңел ачтылар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, Рамил Исламов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Үткәне барның киләчәге бар. Илебездә Бөтен Союз пионерлар оешмасы барлыкка килгәнгә 100 ел тулуга багышланган чаралар дәвам итә. Совет чорының данлы үткән ас сызыклап Кишу авылында тантаналы линейка уздырдылар. Аны безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Торжественная линейка, посвященная прием в пионеры, объявляется открытым. 3-4. 3-4. Раз, два. Кто шагает дружно в ряд? Это наш отряд. Всем добрый день. Прочь с дороги. Наша лень. Не мешай. Не мешай. Трудиться. Кишу авылы мәктәбе уртача звено укучылары күптән инде совет чоры идеологиясенә тәрбияләнми. Аларның әти-әниләре дә мөгаен совет партиясе төшенчәләрен хәтерләми торгандыр. Шулай да үткәнне онытырга ярамый дип саный Кишу авылының өлкән буыны һәм пионерлар оешмасы барлыкка килүнең 100 еллык уңаеннан укучылар өчен тематик очрашу әзерли. Аның максаты Советлар Союзының 210 миллионнан артык яшүсмерне ватанга тугрылыкта тәрбияләгән идеологиянең мөһимлеген күрсәтү, үткәнне искә төшерү. Я сама лично в 70-х годах была тоже пионеркой, вот, и удостоилась... Шәхсән үзем 70-нче елларда пионер булган кеше. Хәтта Туапсе шәһәрендә урнашкан Орленок Бөтен Союз пионерлар лагерында булганым бар. Анда барабанчылар отрядында ял иттем. Бик күңелле, рәхәт вакыт дип истә калган ул еллар. Там я была в отряде барабанщиков, дружина солнечная, жили мы в палатках. Ну, то есть это было незабываемое время. Пионерлар оешмасы Советлар Союзында эшләгән иң масса күләм һәм масштаблы иҗтимагый оешмаларның берсе булган. Аның нигезендә берничә буын тәрбияләнгән. Кайчандыр үзләре дә пионер булган апалары укучыларга шул хакта сөйләде. Пионерга кабул итүне тергезеп, тантаналы линейка уздырды, пионер онтын кабатлады. Все стремились быть лучше, чтобы приняли нас в пионеры. А затем уже... Барысы да иң яхшысы булырга атлыгып тора иде, чөнки иң яхшыларын да комсомол оешмасына алдылар. Бүген без бу чорның күркәмлеген балаларга җиткерергә тырыштык та инде. Передавали все из поколения в поколение. Поэтому такие были интересные, хорошие времена. Радифа Нагманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.